Исәнмесез, TMTV каналын яратып караучы тамашачыбыз. Мин Ранил Нуриев сезне барчагызны да кабаттан каналның иң мөһим музыкаль биеклек хит-парадында сәламләвемә бик шатмын. Бүгенге тапшыру гүзәллеккә һәм ягымлыкка бик бай булачак. Сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Календар битләрендә кызыл төс белән билгеләнгән бәйрәм көннәре бик күп. Әмма шуларның бары тик берсе генә аеруча матурлыкка, мәхәббәткә һәм назга бай. Инде нинди көн турында сөйләвемне аңлагансыздыр. Гүзәл затларыбызга багышланган 8 март бәйрәме бөтен дөньяны гүзәллеккә күмә. Аллы-гөлле чәчәкләр, бүләкләр һәм алихәләребезнең көләч йөзләре бу көнне аеруча ямьләндерә. Тапшыруыбызда без бүген музыкаль биеклек резидентларының әниләре хакында сөйләшәчәкбез. Кызганыч, узак вакыт безнең хит-парадыбызда лидерлык позициясын яулап торучы Илсия Бәдретдинова бу атнада музыкаль биеклек белән сау булаша. Дуслар, хит-парадыбызның кагыйдәләре нәкъ шундый. Эстрадабызда популяр җырчылар һәм сез яраткан хитлар күп, әмма музыкаль биеклекнең урыннары бары тик 10 гына. Илсиягә уңышлар теләп калабыз һәм инде популярлык казанган җырын тыңлыйбыз. Akşa yaratan, akşa beni yaratmay. Küpmegene tırışsam da berdiyenge de atmay. Elleriyle reşlep karım kesene akşa tolmay. Beni boyak yallansam da nigedir bayap olmay. Olmayın de bulmagaş, sabahlarda tulmagaş. İşmezsem birer tuğanım kazanda udarmagaş. Olmayın de bulmagaş, aktanışta tulmagaş. İşmezsem birer abiyim zor neşerlik bulmagaş. Хәзер үзенең матур җыры һәм моңлы тавышы белән музыкаль биеклеккә Гүзәлия аяк баса. Дуслар, әйдәгез хит-парадның яңа катнашучысын каршы алыйк һәм кызу көрәштә уңышлар телик. Игътибар, экраннарга бездә премьера. Құдай берген бәхетім сен өмірлікке деп келдің. Жоғалтасым келмес сені, біз екеуміз бір беттік. Сындырма қанатымны, жоғалтма үмітімні, тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімні. Сындырма қанатымны, жоғалтма үмітімні, тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімні. Сындырма қанатымны, жоғалтма үмітімні, тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімні. Сындырма қанатымны, жоғалтма үмітімні, тартып алма Құдайым бірден бір бәхетімні. Қолдарымда сенің қолар, йөрәгемдә исең.
balma Hıdayım birden bir bəxtimni Sındırma kanatımni Yo'qotma himmetimni Tartib alma Hıdayım birden bir bəxtimni Sındırma kanatımni Yo'qotma himmetimni Tartib alma Hıdayım birden bir bəxtimni Бик күп матур җырларын халык кабул иткән автор башкаручы Зөфәр Хәйретдиновның әнисе бик матур, борынгы һәм чын татар Шәмси Җамал исемле. Кызганыч, ләкин 80 яшендә ул бу дөньядан китеп бара. Зөфәр әфәнде әнисен бик сагынуы хакында белдерде. Шуңа да Зөфәр Хәйретдиновның репертуарында Газиз әнисенә багышланган җырлар күп. Şişmegine bulup başlansa da Yarlarına sıymay ağım su Ağım sulu yeşil bulunlarını Taşlap gitüler yamansın Raşalar iki kaynar yürek Yarlarında anın kiş bulgaç Yaraya bara güzel yaşlek Ömür uzak uyağım su Sarı kızların kulun suza Şuna ahırı күңелім маңсу Tanga kadar kaynar yüreklerinin Vəhdələrin tınlay ağım su Şən күңелдән vəhdələr birişkəş Ayrılılar bigərək yamansın Ömür uzak uyağım
яшілік ғұмыр ұзақ ұяғым су сары күзлер инде құлан суза шуңа ақыры көңілім маңсу сары күзлер инде құлан суза шуңа ақыры көңілім маңсу Азалиның әнисе Илгизә ханым гүзәл җырчыбыз өчен иң якын дусты да, музыка өлкәсендә беренче укытучысы да һәм иҗат буенча иң зур критигы да. Бәләкәй чагыннан ук Азали өчен иң зур терәк һәм этәргеч әнисе белән әтисе. Үз заманында җырчы алдында зур сорау торган. Филология бүлегендәме, химика технология бүлегенәме, әллә инде музыка бүлегенә укырга кергәнме? Нәтиҗәдә гаилә белән уртак карарга килгәннәр һәм хәзер Азалия профессиональ җырчы. Бүген ул 8нче урында. Kullarına zəngər şəşəgidə Qolımı qasıb məni qatladım Şu şəkəndən başlap Күзләремнән алмый башладым Җаны яралы Йөрәккә ең ярысу Әйтмәсәң дә сизәм битенә Гашик җаннар бер-без генә түгел Очрашулар булмасын инде Сизеп торам кайнар сулышыңны Йөзеңә балкый кояш шикелле Зәңгәр күлмәгендә бик киләшә Балын чәчәкләр шикелле Җаны яралы Йөрәккә ең ярысу Әйтмәсәң дә сизәм битенә Җаннар бер-без генә түгел Очрашулар булмасын инде Гашик җаннар бер-без генә түгел Очрашулар булмасын инде
Etmesəng də sizəm bitinerek Aşık canlar bir biz gene tükel Aşıraşular bulamazsan Can yaralı yüreğin yarısı Etmesəng də sizəm bitinerek Aşık canlar bir biz gene tükel Aşıraşular bulamazsın inde Aşık canlar bir biz gene tükel Aşıraşular bulamazsın inde Aşıraşular bulamazsın inde Жырчы Рамил Галимҗановның әнисе Гүзәлия ханым 3 бала анасы. Рамил үзе бу матур гаиләдә олы бала. Рамил әнисен бик түзем һәм бик эш сөючән дип сөйләде. Гүзәлия ханым кибеттә сатучы булып эшли. Һөнәре музыка белән бәйле булмаса да, Гүзәлия ханым һәм гомумән Рамилнең гаиләсе бик музыкага һәм иҗатка гашыйк. Нәкъ менә шуннан Рамилнең музыка белән кызыксынуы башланып та киткән. Һәм хәзер Рамил Галимҗанов профессиональ рәвештә татар эстрадасы җырчысы. Күз яшьләрем тама, күз яшьләрем ага Минем йөрәк моңсу сагышта Нигә язмыш булай, куштың миңа шулай Узарга юлларны тормышта Нигә язмыш булай, куштың миңа шулай Узарга юлларны тормышта Ни җитмисең безгә җылы матур җирдә Яшәү өчен парлап бергәләп Гомер шулай үтә, картлык килеп җитә Парын эзли хәтта күбәләк Гомер шулай үтә, картлык килеп җитә Парын эзли хәтта күбәләк Йырак ара бирмәй, бәхет узак килмәй Син әлегә дустым кайларда Сөю әле булыр, өметләрне калдыр Яратырга сине назларга Сөю әле калдыр Яратырга сине назларга Үтәр
olur ora hem düzelir yara Üter biz yollardan bäxetde Çıgar bizning kuyaş Başını yep yuvaş Davam iter şadlık yürekte Süveli bular Ümitlerini kaldır Yaratırga seni nazlarga Yaratırga seni nazlarga Хит парадыбызның шираттагы баскычы һәм монда без Илназ Бахны сәламлыйбыз. 3 ныклы ир-егет үстергән Газиз әнисен Илназ шын күңелдән матур бәйрәм 8 март белән тәбрик итә. Тормыш бүләк иткәне өчен һәм тәрбияләп үстергәне өчен Илназ Бах әнисенә олы рәхмәтләрен белдерә. Илназ Бахның музыкаль бейеклектә көч сынашкан матур җыры әнисенә һәм барлык хатын-кызларыбызга бүләк булып ирешсен. Yaktı dünyalardan duymasak da Kabat tuğup bulmayan adam Kişi bir kat tuğa bir kat yaşı Tik bir kabat gide dünyadan Kileşekni aldan bilip bulmay Kim gümürü kayşan üzülür İsenlikte kübrek kurşayık Bir görüşü özü bir gümür Kileşekni aldan bilip bulmay Kim gümürü kayşan üzülür İsenlikte kübrek kurşayık Bir görüşü özü bir gümür Mahvolular dürüstür Bir gitkenler geri kaytmıyorlar Ni halde barıp sıra bulmay Üzleri de kaytıp etmiler Kileşekni aldan bilip bulmay Kim gümürü kayşan üzülür İsenlikte kübrek görüşeyik Bir görüşü özü bir gümür Kileşekni aldan bilip bulmay Kim gümürü kayşan üzülür İsenlikte kübrek görüşeyik Bir görüşü özü bir gümür Bütün nereden kulak bütün nerseden birini sakamaz. Rahmet direktörümüzden şu kişiyden de şunda kopmaydı. Uğramda kaldım ona rahmet. O hayınlarga da köp gerek hazır. Böyle kişi gerek değil. Özünün simyası yüzüne jitken. Köp mü yaşasak da ömürlerini Niktir yazıp bulmayan adam Yazmışlar bit bizning mangaylarga Enkey sütü bilen yazılgan Kileşekni aldan bilip bulmay Kim gümürü kayşan üzülür İstenlikte kübrek görüşeyik Bir görüşü özü bir gümür Kileşekni aldan bilip bulmay Kim gümürü kayşan üzülür İstenlikte kübrek görüşeyik Bir görüşü özü bir gümür İstenlikte kübrek görüşeyik Bir görüşü özü bir gümür
bir күрешу үзе bir гомер. Музыкаль бейеклекнең чираттагы резиденты Ринат Рахматуллин үзенең әнисен ис китмәле кеше дип саный. 3 бала анасы Нурия ханым акыллы тәрбиясен үзенең балаларына гына түгел, ә башка балаларга да биргән. Районнарында бик зур хөрмәткә лаек булган Нурия ханым 40 ел балалар бакчасында тәрбияче булып эшләгән. Ринат Рахматуллин әнисенә бик рәхмәтле. Әле дә ул әнисенә киңәш сорап килә һәм әнисенең әйткән сүзләренә құлак сала. Картайма әле әнкәй җырын автор башкаручы әнисенә багышлап иҗат иткән. Дуслар, сезнең экраннарда Ринат Рахматуллин. Язғансың бұл тұрмышны, кім китабын оқыған, біреулер яши гүріләтіп, кімнәрдір артта қалған, кімгәдір биргән барында, матурын рәхәтлеген, кайберләре аңламыйлар, нигә дип яшәгәнен. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Тормышның эчтәлеге, кайгы хәсрәт күрмичәлә, яшәсәң генә иде. Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән, җырлый көлик шаярышып, калганын Ходай белгән. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Белер идең барында, ләкин ул язылган инде әниләрнең карнында. Гомер кыска бирелгән дип, бер
кайчан кайгырмагыз, якыннарның кадерен белеп, дуслардан айрылмагыз. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына? Кеше бик ике яшәми, күңә күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, biz туганнар дисеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, biz туганнар дисеннәр. Безнең бүгенге хит-парад күп балалы аналарга бик бай. Һәм хәзер сүз Фирдәвес ханым турында барачак. Күпләрегезнең яраткан җырчысы Ландыш Нигъмәтҗанованың әнисе Фирдәвес ханым шулай ук 3 бала анасы. Һәм 1 февральдә аңа 55 яшь тулган. Ландыш әйтүенчә, әнисе аның өчен бик зур терәк. Фирдәвес ханым кызы Ландышның җырчы карьерасын сайлауына каршы да, риза да булмаган. Ул Ландышка гел сайлау мөмкинлеге биргән һәм җырчының сайлавын кабул итеп алган. Ландыш әнисе белән бик дус тату яшиләр һәм хәзердә өй тулы балалар булганда әнисенең ярдәме Ландышка бик зур. Фирдәвес ханымга матур бәйрәм хөрмәтенә кызы Ландыш Нигъмәтҗановадан матур җыр карыйбыз. Әле булыйм диеп истәлек, калыр идем лә мин синең күңелеңдә бикләнеп, бикләнеп мине бикләп куй күңелең түрләренә. Берәр истәлек булырмы сагынып сөйләреңә?
Гүзәл Әхмәтова әнисен тормышының иң төп кешесе дип саный. Нәкъ менә әнисе 2 яшьлек кечкенә генә Гүзәлне беренче тапкыр сәхнәгә алып чыга. Җырга да мәхәббәтне Гүзәл гаиләсеннән ала. Музыкага гашыйк булучы Гүзәл Әхмәтованың гаиләсендә әнисе җырлый, ә әтисе баянда уйный. Тик Гүзәлнең әти-әнисенең эстрадага катнашы бар дип уйлый күрмәгез. Алар икесе дә укытучылар. Гүзәл балачактан бирле бик шук булуына карамастан, мәктәптә үзен тыйнак һәм тәртипле тотарга тырышкан. Чөнки укытучы кызы дигән төшенчәне акларга тиеш булган. Гүзәл Әхмәтова тормышында булган барлык ирешүләре өчен әнисенә бурычлы. Eğlendim de kulu siltedim birgelep Uzattım koyunlarga Koyşun ellik girip koydum Tuğanlar oğluma Soğukulu kızak koyunlar Et diyeni tuğanlar Olda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Soğukulu kızak koyunlar Et diyeni tuğanlar Olda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Gitmesiydim sizin yandan Et diyeni tuğanlar Yazmışım yollarımda Aldan yazıp koyganlar Soğukulu kızak koyanlar edegez Et diyeni tuğanlar Alda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Soğukulu kızak koyanlar Et diyeni tuğanlar Alda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Yıllar bitti sütediler Aşamal min ana Ütteydi şulay yıllar Birgelep Sizning bilen bulganıga Soğukulu kızak koyanlar Et diyeni tuğanlar Olda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Birgelep Rehmet zor edip Soğukulu kızak koyanlar Et diyeni tuğanlar Olda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Soğukulu kızak koyanlar Et diyeni tuğanlar Olda gitsin uçraşular Allah birsa Birge jırlagan jırlar Soğukulu kızak koyanlar Et diyeni tuğanlar Olda gitsin uçraşular Birge jırlagan jırlar Икенче урынны яулаучы резидентыбызга күчкәнче, дуслар, исегезгә төшерәсем килә. 2 апрель Пирамида концертлар залында зур масштаблы шоу TMTV каналы премияларын тапшыру тантанасы узачак. 100дән артык номинант. Кем җиңеп чыгар? Әлегә билгесез. Нинди артист, нинди номинациядә дәгъва кылганын сез TMTV каналында күрә аласыз.
Исегезгә төшерәм 2 апрель пирамида. Билетлар аларга өлгер. Ә хәзер хит парадыбызның көмеш медаль иясен Рәсим Низамовны каршы алабыз. Үзіліп яратқаннар, көп барсыңлап табышқанар. Тик бәхетлі бұ дүнияда яратып қауышқанар. Мәхәббәтлі йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетлі бала туа. Мәхәббәтлі йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетлі бала туа. Һәр гаилә үзенчә яши, һәр еші тола сер. Яратып яшәсәң дөнья матурырак барыбер. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Сакласын Ходай қанатны, қайырыр ялғышлардан. Мәңгі бірге яшәсеннәр, яратып қауышқаннар. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йұрттағына яшәве рәхәт була. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Яратудан ғына жирге бәхетле бала туа. Бәхетле бала туа. Ниһаят, музыкаль биеклекнең алтын медаленә лаек булучы җырчыбызны каршы алыйк. Барлык гүзәл затларыбызга үзенең моңлы тавышын, матур җырын бүләк итә Нәфкать Нигъматуллин.
Бала чактан ук җырлап үскән, музыкага үлеп гашыйк булган Нәфкать әфәнде профессиональ артист булуына ышанмаса да, бүген ул популяр җырчы. Һәм нәкъ бүген ул безнең хит парадыбызның иң югары баскычын яулый һәм барлык хатын-кызларыбызны матур, яз тулы, наз тулы бәйрәм белән тәбрик итә. Каршы алыгыз, дуслар, бүгенге лидер. Seylenip kıyıla kuk yüzünün yaşıday Yıldız yıldız kugün yılar Kuzlarını yaşırma Sırlarını söylerdim Kuk senin kuklar tusu Kuka parayımın sinat parayımın Kuzların şunday gizli Sırlarını söylerdim Kuk senin kuklar tusu Kuka parayımın sinat parayımın Kuzların şunday gizli Gözlerinde kuk sirinler Gözlerinde kuk tısı Sirin tısı sirin ise Yazlarda yaşlık hissi Sırlarını söylerdim Kuk sirin kuklar tısı Kuka parayımın sinat parayımın Gözlerin şunday gizli Gözlerini zəngər kukka qararımın Kuk sirinday gündagına Qararşanı tabarımın Sırlarını söylerdim Kuk sirin kuklar tusu Kukka qarayımın sinat qarayımın Gözlerin şunday gizli Sırlarını söylerdim Kuk senin kuklar tusu Kuka parayımın sinat parayımın Gözlerin şunday gizli Sırlarını söylerdim Kuk senin kuklar tusu Kuka parayımın sinat parayımın Gözlerin şunday gizli Sırlarımı söylerdim Kuk senin kuklar tusu Kuka parayımın sinat parayımın Gözlerin şunday gizli Gözlerin sirin tusu Менә шулай, дуслар, музыкаль бейеклекнең бүгенге чыгарылышы ахырына якынлашты. Һәм саубуллашыр алдыннан безне караучы барлык гүзәл затларыбызга бары тик матур сүзләр һәм изге теләкләр генә җиткерәсе килә. Сез булганда гына безнең тормышыбыз ямьле, мәгънәле һәм бик якты. TMTV каналының кадерле тамашачылары, сезнең белән без кабаттан күрешербез киләсе атнада музыкаль бейеклек хит парадында. Сезнең белән булдым мин, Ранил Нуриев. Пока. Деловой имидж, безупречный внешний вид, стилевые решения Китрой. Китрой.